Хәзер Саба докумнары телевидениесе чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән дәвам итәрбез һәм студиябызга килеп ирешкән котлау хатын иясенә җиткерербез. Исәнмесез, хөрмәтле Саба докумнары телерадиокомпаниясендә эшләүче егетләр һәм кызлар. Сезнең дулкыннар аша кадерле кешебезне олы юбилей белән котлап үтәсебез килә дип башлана безнең котлау хатын. Кукмара районы Каенсар авылында туып үскән, шунда гомер кичерүче газиз әниебез, кадерле әбиебезнең Шакирова Сония Фатих кызының 23 сентябрь көнне гомер бәйрәме туган көне. Аңа 80 яшь тула. Кадерле һәм хөрмәтле әниебез, яраткан әбиебез, сине ихлас күңелебездән юбилеең белән тәбрик итәбез. Туар таңнарың тыныч, сәламәтлегең нык, гомерең бәхетле, озын булсын. Алдагы көннәреңдә дә муллыкта авырмыйча, кайгы хәсрәт күрмичә, без балаларыңның игелеген күреп, онык чакларыңа сөенеп, безгә ныклы терәк, тормышыбызның яме булып озак яшә. Әни, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчәл, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Инде без балаларың тормышта үз юлыбызны табып, гаилә корып яшәсәк тә, син һаман без дип янып күйеп яшисең. Синең алда без баш иябез, барсы өчен дә зур рәхмәтебезне әйтәбез. Әнкәй дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлам әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Сине яратып, балаларың, киленнәрең, онык-чакларың һәм барлык туганнарың исеменнән улың Рафиз диелә әлеге котлауда. Хөрмәтле туган көн иясе, Кукмара районы Каенсар авылында яшәүче Шакирова Сония Фатих кызы. Сезне чын күңелдән шушындый зур олуг бәйрәмегез, 80 яшьлек юбилей көнегез белән тәбрик итәбез. Һәм инде алдагы көннәрдә дә балаларыгызның кадер-хөрмәтенә, рәхмәтенә ирешеп, матур итеп яшәвегезне теләп калабыз. Аллаһы Тәгалә сезне саулыктан айырмасын. Һәр вакыт шулай якыннарыгыз өчен кадерле, газиз, садак кеше булып яшәвегезне телибез. Ә хәзер инде сезнең өчен иң матур җырларыбызның берсе туган көн бүләге булып яңгырасын. Әнием иелген, бөкірәйген, тартадыр уфалла арбасын. Шул чаклар исеме төшәдә, кузгата yarasın. Ufalla arabası, yüreğim yarası, şıkırlı yollardan yerakla barası, tırmışının nujası, tüyelgen arbanı tortadır hayalay bir oğul balası. Eşertti, oşattı, yaşattı, anladık biz onun faydaсын. Şuna da zarlanmay birişmi, torttık biz ufalla arabasın. Yüreğim yarası, şıkırlı yollardan yıraklı barası, tırmışının nujası,
yarası tüyelegen arbanı tortadır hıyalı bir avul bolası. Ol şaklar yırakta kaldılar. Yok indi biz tortkan arbalar. Şol uzgan günlerge urelep ömürler tınğına ağalar. Ufallar bası yüreğim yarası şıkırlı yollardan yıraklı barası. Tırmışının nurası tüyelegen arbanı tortadır hıyalı bir avul bolası. Ufallar bası yüreğim yarası şıkırlı yollardan yıraklı barası. Tırmışının nurası tüyelegen arbanı tortadır hıyalı bir avul bolası. Hürmetli televizor qaroşular, Jırlı Bülek topşuruğuna sizden de qutlov xatlary kütüp qalabız. Yazıgız yakınlarınızны birgelep, tebriklik hem olarning ko'ngillarin ko'rik. Bugunga topşuruğumuz tamam. Sizning bilan sog'bullashamiz. Ayni kishlarimiz baribir ko'ngilli bo'lsin, ham yo'llaringiz da foydali o'tsin. Sog' bo'ling'iz.